зиратта йөзләгән кеше. Илвираның әтиәнисе, абыйсы, туганнары, мәктәптә, көллиәттә бергә укыган дуслары, хезмәттәшләре, укучылары. Соңгы 4 елда Илвира фаҗига булган мәктәптә инглиз телен укыткан. Монда ул шикләнүче Илназ Галявиев укуын тәмамлаган елны килгән була. Алар сыйныфын укытырга туры килми. 4 елдан соң вәхши егет юлына чыгып, алган яралардан шунда ук һәлак була. Она была на третьем этаже с 8 классом, как раз таки, где произошла стрельба. Она вышла посмотреть, что происходит. Я не знаю, она как-то говорит, что ребенка защитила, может, он вылез. Ну, посмотреть, любопытный был. И она стала его закрывать, и он, по-моему, ей впритык ее застрелил. Эльвира оқушыны шетке әте, әузі құралы жинаятшының юлында қала. Ол 7-ші сыныфны жетекләген. Оқушыларының ұшанышын, құрметін яулап, үлгірген қыз өзі ғайлы құрыға үлгірмейді қала. Несмотря на ее, на самом деле, юный возраст для учителя, ее класс слушался. Она была очень понимающей, но умела нас как-то держать. Просто светлый человечек. Бик якты күңелле кеше иде. Саклаучы, фәриштә булып, безнең балалар янәшәсендә булыр дип уйлыйм. Якыннарына сабырлык телим. КФУ-ны кызыл дипломга тәмамлый, 2018 елда Казанда ел укытучысы конкурсында 2-нче урын ала. Максатчан, тырыш, туганнары бу югалту ачысын әйтеп аңлата алырлык хәлдә түгел. Морка барып күрмәгәнче, хәлле конкурсларда йөреп, балалар белән бөтен олимпиадаларда булып. Якты кеше. Гел елмайып йөрде инде, әнә укытучылар әйтте бит, ул фәрештә дип, фәрештәгә тиңлибез аны дип. Кайчан килмә, үз бүлмәсендә гел дәресен әзерләп укып утыра иде. Кирәк булса гел беренче булучы ул иде инде. Аларны бик хөрмәт итте. Дусларын бик хөрмәт итте. Бер группада укыды, гел тормышка сөенеп яшәде, гел елмайып, 5 ел эчендә бер дә күргәнем булмады, моңайып торганын. Һәр кем күңелендә ул шундый якты кеше булып калачак. Инстаграмындагы соңгы язмаларның берсендә ул бәхетле булганда уяну шундый рәхәт икән дип язган булган. Монда хәзер бөтен кеше кайгы уртаклашу сүзләре язып калдыра. Константиновка бистәсендә башлангыч сыйныфлар укытучысы Венера Айзатова белән хушлаштылар. Иң беренче корбаннарның берсе ул булган дип фаразлыйлар. Шартлау тавышын ишетеп, беренче катның коридорына чыга, сыйныфка кире керми инде. Мөгаллимнең туганнары, якыннары, укучылары зата. Кайгы инде, түзәбез без мөселманнар, Аллаһның тәкъдире дип кабул итәбез. Кылтын кеше иде. Шул хәтле йөрәге аның балалар өчен яратылган булгандыр. Бик балаларны яратадыр иде. Бала чактан укытучы булып уйнады ул. Уразалар тыкты, ай буена. Ай тиңенә күрә алмады бәгәреп. Бик йөрәкләребез әрне шуны хәтле. Венера Айзатовага 55 яш булган. Гомерен балалар укытуга багышлый. Это моя первая учительница. Была замечательная, хорошая. Всегда после уроков со мной занималась. Всегда тепло отзывалась. Всегда ходил к ней в гости. Как раз таки мы были соседями. Без барыбы забыляемся, она не жит, что учительная кепка. Зов был нарешлет. Актив кшикенлеген. Тарыш кшикенлеген. Кылай сабырлык бисен. Кызы Гүлнарага. Туганнарына, абыларына. Ашык күңелле, авыр минутта ярдәм кулы сузырга әзер, аңлый торган мөгаллим булып истә калачак ул. Гөлнә Сәйфетдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.